Ямлы апрель кешендә сезне Саба дулкыннары телевидениесі сәлемле. Хәерле кеш исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 26 апрель, җомга көн, һәр вакыттагыча эфирда атна информацион программасы. Районыбыз тормышында булган соңгы яңалык хәбәрләр белән иҗат төркеме белән берлектә мин Гөлназ Гатауллина таныштырырмын. Һәм бүгенге чыгарылышта. Республика Дәүләт Советына депутатлыкка дәгъва кылучы кандидатлар Саба районы халкы белән очрашты. 7 буын нәсел-нәсәбеңне беләсеңме? Республикада менә шул максатны күздә тоткан минем шәҗәрәм бәйгесе игълан ителде. Экологик яз балалар күзлегеннән. Нәни экологлар табигатыбыз турында проект эшләре яклый. Ә хәзер барысы турында да тәфсилләбрәк сөйләрбез. Мәгълүм булганча 2019 елның 8 сентябрендә бердәм тавыш бирү көнендә Татарстанда Республика парламенты Татарстан Республикасы Дәүләт Советына сайлаулар узачак. Бердәм Россия партиясыннан булган депутатлыкка кандидатлар 26 майда бердәм алдан тавыш бирү көнендә ачыкланачак. 19 апрель көне Татарстан Дәүләт Советына депутатлыкка кандидат булып теркәлгән 4 кандидат Саба районы халкы каршында үзләре һәм программалары белән таныштырды. Халыкның борчыган сорауларына җавап бирде. Татарстан Республикасы Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатлар белән очрашу район үзәге мәдәният йортында узды. Алар белән Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары, район советында Бердәм Россия партиясының депутатлар фракциясе җитәкчесе, Саба җирле бүлекчәсенең сәркатип урынбасары Расих Закирҗанов таныштырды. Кандидатларга чыгыш ясау өчен регламент буенча 3 минут, халыктан алынган сорауларга җавап бирү өчен 7 минут вакыт бирелде. Иң беренче булып үзе һәм максат итеп куйган программасы белән җаваплылыгы шикләнгән Транслом переработка җәмгыяте генераль директоры безнең якташыбыз Килдебәк авылы егете Марат Галиев таныштырды. Ул агросәнәгать юнәлешен үстерүне күздә тота. Лаеклы ялда булучылар мәнфәгатен кайгыртуны, яшьләрне авылда калдыру өчен яшәү һәм хезмәткә түләү шартларын яхшыртуны, рентабельле җитештерү, күбрәк инвестицияләр җәлеп итүне дә максат итә. Икенче кандидат Раил Гатауллин тумышы белән Күкмара районы Мәмәшир авылыннан. Бүгенге көндә республика күләмендә үзенең эшен җәелдергән, җаваплылыгы шикләнгән Белемру җәмгыяте җитәкчесе. Белеме буенча укытучы, мөгаллим һәм шушы өлкәдә эш алып баручы буларак аңа мәгариф өлкәсе якынрак. Мәдәният һәм социаль тармаклар проблемаларын хәл итүгә дә программасын булдыруны күздә тота. Чираттагы кандидат бүгенге көндә Дәүләт Советы депутаты Геннадий Глушков. Ул эшләүче халыкның сәламәтлеген кайгырту, хезмәтне саклау ягында. То есть самую программу по поводу подъемных для члей, для бассейнов появилась, где я думаю, хотел бы для специалистов хотя бы не то, что для подъемных, хотя бы льготные кредиты выдавать. Там по 2%, по 3% строили и именно силе. В каком-то результате. Вы знаете, хочу поделиться мыслью, что есть такой замер счастья, и один Нобелевский лауреат разработал. Ежегодно проводится среди 100 государств. В 2018 году индекс счастья победил Финляндию. Россия на 68 месте. При этом когда производился опрос, а что же для россиян счастье, 28% ответило: счастье – это когда семейное благополучие, и 17% когда я здоров. О чем это говорит? О том говорит, что мы достаточно самодостаточные люди, и мы ориентированы на семейный круг, и у нас нет внутренней воспитания, ментальности увлекаться какими-то потребительскими качествами и гнаться за каким-то комфортом излишним. Это говорит о том, что оптимизм, и экономисты, ведущие политологи говорят о том, что в России есть тот потенциал скрытый, который при благоприятных условиях, при правильных подходах налога, системы распределения налогов, при правильных иных распределениях материальных и производственных благ в состоянии поднять экономику еще больше на рост экономики, подойти к тем пороговым значениям, плановым значениям 3 и более %.
Казан энергетика күллиятының информатика укытучысы Раил Шамсиддинов мөгаллимлек эше белән бер рәттән бүгенге көндә Россия Дәүләт Думасы депутаты ярдәмчесе булып та эшли. Халык алдында ясаган чыгышында ул хәл ителәсе проблемаларның 6 юнәлешен атады. И вот эти основные 6 направлений проблем легли в мою программу. Первое – это детям здоровое питание, достойные условия образования, молодежи доступный досуг, внимание и заботу старшему поколению, дворам и улицам порядок, поселкам городской комфорт. Пятое – это, конечно же, проблемы ЖКХ. Их нужно сделать максимально прозрачными, услуги. И пятое – это экологическое благополучие каждого жителя. Шулык вакытта аңа мәгариф системасы да якын. Безнең Бердәм Россия партиясе бит инде менә калган башка партиялардан аерылып тору сәбәпле ул менә шушы процедураны урнаштыра һәм менә монда һәрбер теләгән кеше шушы процедурада катнашып үзенең кандидатурасын куеп инде халык белән менә районнарга чыгып Казан шәһәрендә төрле районнарда очрашып үзен күрсәтә ала һәм үзенең фикерләрен әйтеп кешенең фикерләрен җыеп кешенең тәкъдимнәрен җыеп үзе инде менә шушы тәкъдимнәрне дәүләт советында күтәреп чыгарып шул сорауларга чишү юлларын эзли ала. Менә миңа килгәндә инде мин үзем 13 ел укытучы булып эшләгәнгә күрә минем менә гомумән укытучыларны борчыган, укытучыларга ниндидер проблемалар тудырган, укытучыларны менә белем бирү системасында караган сорауларны мин күтәреп чыгарып менә шушы сораулар өстендә эшлисем килә. Әгәр инде төгәл әйткәндә менә мине бик борчый укытучыларның аттестация системасы. Ул хәзерге вакытта бик авыр система. Алар менә шушы югары квалификация категорияларын бик авыр процесс буларак алалар. Алар баштан тестирование бирәләр. Аннары собеседованиелар узалар. Минемчә менә 25 ел эшләгән, мәктәптә эшләгән укытучыларга югары квалификацион категория автомат рәвештә бирелергә тиештер дип уйлыйм. Менә шушы юнәлештә эшләрим. Икенчесе инде менә мин һәр вакытта да әйтәм, укытучылар алар укытучы гына булып калырга тиеш түгел. Алар балалар белән эшләп, балаларны тәрбияләү юлында да эш алып барырга тиеш. Алар тәрбияче дә булырга тиеш дип әйтәсем килә. Әлбәттә менә шушы сораулар күтәрелсә, һәм шушы суларны үзем күтәреп чыгарып, шушы сораулар өстендә эшлисем килә. Һәм шулай ук әлбәттә менә безнең балаларыбыз үзебезнең илебезне яратырга өйрәнергә тиешләр. Алар илне патриотик яктан яратып, ничектер үзләренең киләчәк балаларына, бәлки булган балаларына менә шушы патриотик тәрбияне алар калдырырга тиеш. Депутатлыкка кандидатлар белән очрашуга килгән район халкы да аларга үзләрен борчыган мәсьәләләрне хәл итү юлларын сорап мөрәҗәгать иттеләр. Әлбәттә, бүген иң борчыган сораулар ул авыл һәм анда яшәүчеләр язмышы. Һәр кандидат бу сорауның шишелешен үзенчә аңлатты. Сүз белән, әмма буларның хәл ителешен киләчәк күрсәтәчәк. 26 майда бердәм алдан тавыш бирү көне оештырыла. Бердәм Россия партиясеннән булган депутатлыкка кандидатлар шушы көнне тәгаен ачыкланачак. Бу көнне республикада яшәүче теләге булган һәркем үз сайлау участокларына барып тавыш бирүдә катнаша ала. Барлыгы республикада бердәм тавыш бирү көнендә 461 хисап участогы, Саба районында шуларның 6-сы эшләячәк. Татарстан Республикасы архив эше буенча дәүләт комитеты үткәрә торган «Минем шәҗәрәм» конкурсының муниципаль этабы буенча оештыру комитеты шушы көннәрдә утырыш үткәрде. Минем шәҗәрәм генеалогик тикшеренүләр республика конкурсының максатлары булып, нәсел традицияларын саклап калу һәм үстерү, Татарстан һәм гаилә тарихына карата кызыксынуны уяту, архив материаллары белән эшләүгә җәлеп итү һәм ватанпәрвәрлек хисе тәрбияләү тора. Утырышта 13 шәҗәрә каралды. 1-4 сыйныф укучылары шәҗәрәләрне әти-әниләре белән бергәләшеп эшләгәннәр. Төрле форматта тапшырылган эшләр укучыларның әти-әниләрнең шәҗәрә төзүгә бик тә җаваплы һәм иҗади каравын дәлилләп тора. Саба гимназиясының 2 сыйныф укучысы Аиша Камолова төзегән шәҗәрә башкалардан оригиналлыгы белән җәлеп итте. Райондашыбыз шәхси эшмәкәр Наил Мортазинның «Минем гаилә агашы» сайтына нигез салучы икәнен күпләр белми дә торгандыр әле. Шәҗәрә төзү эшенә ни кадәр иртәрәк алынсаң, шул кадәр яхшырак дип саный ул. Иртәрәк башлаган саен яхшырак була инде. Чөнки әби-бабайлар исән вакытта ул шәҗәрәне төзә башларга кирәк инде. Бүтән аларның хатırlarında булган событияларны бүтәнесен язып алырга кирәк. Чөнки картлар үлеп киткәч сорарга кеше калмый. Кем булган микән, нәрсә булмаган, ничек микән, бүтән үзенең роттадагы инде үзенең бер төрле информацияларын топлап бара кирәк. Мәктәптә оештыру ул, конечно, бик зур әйбәт. Ул способствует нидергә инде.
мына үзе кішкене вакыттан жиып барады информацияны өзінің балаларына, өзінің внукларына, ул сурскач уже передать может инде. Вот. Шуның өчен бәк зур нәрсә дип уйлыйм мин үземчә. Мен үзем белән дә шуңда шөгыльләнә башлаган инде. Шуның өчен теге үземә кирәк булгач сайттагын ясаттым. Шул сайт белән занимаюсь. Именно шулай булырга тиеш дигән сүз юк, потому что төрле ниләр бар. Аның теге агачындагы бар теге астан үсә торган, өстән үсә торган дигәндә теге әби бабайлар өстән башлана, әби бабайлар астан башлана теге нитебендә аның формулалары бик күп аның. Монда формуладан тормый мәгънәсеннән инде. Аның информация, максималь информация җирәгә үзенең әби бабайларын турында кемнәр булганнары бар, кайда яшәгәннәр. Шунда ук бу тиз переплетается история авыллар белән инде. Менә кайсы авылда туган, кайсы авыл. Хәзер безнең битендә күп авыл юк. Мен занимаюсь сайтка бөтен населенный пунктларны кертеп барам. Күп авыллар уже беткән. Савар районында да гында алсак, диде. Юмгала урман дип беребез бит. Ал Юмгала урманы ишәп Юмгала урманында авыл булган. Бер ягында урыслар, бер ягында татарлар яшәгән елганың. Вот. Ул хәзер юк дип әйтергә була инде. Андый ниләр бик күп инде. Россия буенча элекеге СССР дип әйтәбез инде. Хәзер СНГ гел шундай ниләр була инде. Шуның историяларын хәтердә калдырып, шуның историясын язып алып, каян чыккан әби бабайлар да күп кеше бит инде Сибирьякларына, мәсәлән, заселениялар белән килеп кергәннәр инде, переселениялар белән. Комиссия утырышында катнашучылар һәр шәҗәрәне индивидуаль якын килеп карады. Бия биргән вакытта эшнең конкурс максатларына туры килүенә, архив чыганакларыннан файдалану һәм гаилә кыйммәтләрен ашу дәрәҗәсенә аеруча игътибар ителде. Шулай ук ил һәм туган як тарихында нәсел вәкилләренең роле турындагы мәгълүматлар да барланды. Шәҗәрәләрнең эшләнешенә, материалның дөрес бирелүенә дә игътибар ителде. 5-8 сынып укучылары эшләгән гаилә шәҗәрәләре бик тә үзенчәлекле һәм иштәлекле булулары белән үзенә җәлеп итте. Кайберләрен оештыру комитеты фәнни эзләнү дәрәҗәсендә башкарылган дип бәяләде. Мәсәлән, Кибәше урта мәктәбе укучысы Зилә Дәүлиева үзенең эшендә 1947 елда ясалган, 1961 елда тулыландырылган гаилә шәҗәрәсен кулланган. Искиткеч бай мәгълүмат туплый алган. Гомумән, минем шәҗәрәм бәйгесендә Кибәше урта мәктәп укучыларының актив катнашуын, шәҗәрә төзүгә бик җаваплы карауларын билгеләп үтәргә кирәк. Татар халкында җиде буын бабаңны белү фарыз гамәлләрнең берсе булып тора. Шәҗәрә агачын, гаилә тарихын төгәл эшләү өчен төрле мәгълүмат туплау шактый вакыт сорый, җентекләп тикшерүне таләп итә. Мин дә үземдәгән үземнең проюртныларны шул интернет аша шайтып эзләнеп, алар Средняя Азиядә булганнар. Ondan soň hazır bilen Мәскәүгә күчкәннәр, Мәскәүдә торалар. Тош шайтып таптым мин. Үзенә күрә бер кызык нәрсә инде бар. Информация хәзер не востребованы булса, ул барыбер киләчәктә безнең внуклар, правнуклар, алар уже кызыксыналар. Алар сорыйлар инде. Кая нәрсә микән, ничек булган микән? Шуның өчен хәзер мәктәптән шәрҗә яши башласа, ул информацияны җыеп барса, ул уже зур эш була инде. Шәҗәрә төзү үз өстенә бик зур җаваплылык алуда. Дөрес, хәзер компьютер программалары нигезендә дә шәҗәрәләрне эшләп була. Явлаштау авылыннан Камилә Мөхлисуллинаның шәҗәрәсе дә программа нигезендә эшләнгән һәм Наил Муртазин аңа махсус приз вәгъдә итә. Оештыру комитеты карары нигезендә Саба гимназиясе укучысы Аиша Камолованың һәм Кибәше урта мәктәбе укучысы Зилә Дәүлиеваларның шәҗәрәләре республика конкурсына тәкъдим ителде. 21 апрельдә Россия күләмендә җирле үзидарә көне билгеләп үтелде. Районыбызның бу тармак хезмәткәрләре дә һөнәри бәйрәмнәрендә хөрмәтләнде. Район мәдәният йортына җыелган муниципаль хезмәткәрләрне Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов бәйрәм белән котлады. Хөрмәтле коллегалар, шәкүрлән сезне үзебезнең профессионал бәйрәм белән инде менә
Көп еллар бергә эшлибез. Һәм инде 7 елдан назад безнең шушы профессионал көнебез белән барлыкка килде. Дөресен әйтергә кирәк, халык белән туры хезмәт итү, шушы сезнең белән безнең инде нинди уңышларыбыз бар. Ул сезнең уңышларыгыз. Сез ничек халык белән эшләдегез, шундай уңышлар белән яшибез. Саба районының уңышлары, Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Безнең авыл җирлеге төп эшләрен алганда да, һәм инде авыл хуҗалыгында, промышленностьны алсак та, алар бөтенесе дә елдан-ел яңа үсешләр, яңа өметләр, һәм инде минем әйтәсем килә, аерым бик зур үзебезнең ветераннарыбызга, алар безнең арабызда, һәрвакытны аларның җимешләре дип әйтергә кирәк. Ул бер елда гына нәрсәдер үзгәртеп булмый, күп ел эшләгән нигезендә генә безнең бүгенге көндәге нәтиҗәләр, аларга бик зур рәхмәт. Алга таба үз хезмәтләрендә зур казанышларга ирешкән, районның иҗтимагый тормышында актив катнашкан хезмәткәрләрне тәбрикләделәр, бүләкләр тапшырдылар. Елның 365 көнендә халык мәнфәгатен кайгырту аларның төп бурычы. Авыл кешесенең тормыш-көнкүрешендәге күп төрле мәсьәләләрне хәл итеп яшәү шартларын уңай итәргә тырыша алар. Ә инде бәйрәм бүләк итеп ахырдан бу һөнәр ияләре өчен татар эстрадасы җырчылары концерт куйды. Дәвам итәбез. Районыбызның Саба таңнары газетасы үзенең укучыларын кызыклы һәм актуаль язмалары белән генә сөендереп калмый, конкурс бәйгеләр үткәреп тә күңелләрен күрә. Елмаю бүләк иткән бәйгесенә нәтиҗә ясалып, җиңүчеләрне бүләкләүдә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Саба таңнары газетасы редакциясе 1 апрель көлке алдау көне уңайыннан игълан иткән иҗади бәйге бик җанлы барып, 30дан артык кеше катнашкан. Бәйгенең шарты буенча бирелгән рәсемгә карап, көлкеле 4 юллык иҗат итү соралган. Соңгы тапкыр сорыйм, кая киткән? Мин сура торган имезлек дигән 2 юллыкны дәвам итәргә Мингәр авылында яшәүче Гайзуллиннар гаиләсе бергәләшеп бик теләп алынган. Без менә бу конкурска катнашканда уйламаганда гына кирип киттек. Без инде өлкән буын кешеләре белән яшәгәч өйдә Саба таңнары газетасында мәгълүматлар белән күбрәк безне әни таныштыра инде. Һич кенә уйламаганда менә күрше апасы Зиннур Васимбек апа шушы газетны тотып кирде. Әйдәгез әле менә мин дә шушы 2 юллыкка да шигырь яздым ди, җибәрәләр анда шәйдә син бик тиз җибәрәсең инде моны ди. Шуннан мин җибәрдем. Әгәр дә менә бу бүләк отса ди, бу бүләге ди кечкенә малайга була ди. Шуннан без кызыксынып киттек дигән, көн саен башка ни ди шигырь туа. Өйдәге һәрбер гаилә әгъзасына язам да җибәрәм. Бик күп булды шигырьләр дөрестән дә һәм менә җиңүче итеп тәген игълан ителдек бит инде. Саба таңнары газетасы редакциясе хезмәткәрләренә бик зур рәхмәт. Безне менә ярты еллык подписка бүләк иттеләр. Гайзуллиннарның уллары Денис исеменнән җибәрелгән шигырь юллары җиңүче дип табылган. Һәм ул үзе укуда булгач, әнисе Ландыш ханым бүләкне килеп алды. Җиңүченең тагын берсе Байлар Сабасында яшәүче Дилбәр Мустафина булса, икенчесе Әлфия ханым Сафина. Байлар Сабасында яшәүче Әлфия ханым газетаны бик яратып укый һәм бәйгеләрдә катнашып барырга тырыша. Мин өлкән буын кешесе буларак, мин газетаны кулыма тотып укырга яратам. Һәм бик канәгать калам, чөнки анда бик күп мәгълүмат бирелә, бөтен яңалыклар анда инде өлкән буын кешеләре менә без ветераннар кайларга гына бармыйлар бит, нинди генә спартакиада катнашмыйлар, аларның бөтенесен карап барам, танышып барам. Авыл хуҗалыгы көндәлеге дигән бүлекне дә бик яратам, бөтен ягындагын укыйм дип әйтим инде менә. Бөтен битләренә укып чыгам. Район газетабызда мондый матур бәйгеләр гел чыгып тора. Мин инде 1-2 ел электәген катнашкан идем шушындый бер бәйгедә һәм анда да җиңүче булган идем. Айдар Галимов концертына билетлар бүләк иткәннәр иде. Аннан соң яңадан бик матур фотолар конкурсында да катнаштык. Анда иң бәхетле дәвәни номинациясында чыгыш ясаган шикелле булдым инде. Бөтен оныкларымны тизеп утыртып төшкән идек, бик матур булды. Менә бу елмаю бүләк итәм дигән конкурста инде 1 апрель уңайыннан, көлке көне уңайыннан оештырылган иде бит. Бик уңай хисләр, шундый юмор хисе булган кешеләрдә бик матур тойгылар уята дип уйлыйм инде. Һәм анда күрсәткән сабыйлар да бик матур бит алар. Менә шулай иттереп, үзем тиз генә шигырьләр языйм әле дигән фикер килде дә. Шул этәргеч биргәндер, 6-7 куплетны язып куйдым.
Елмаю бүләгитән бәйгесенең бүләкләрен Саба таңнары газетасының баш мөхәррире Рөстәм Исмәгыйлев тапшырды. Агымдагы елның апрель айыннан Татарстан Республикасы экология һәм табигый байлыклар министрлыгы тарафыннан «Экояз» дип исемләнгән конкурс игълан ителде. Аңа районыбызның балалар бакчалары зур теләктәшлек күрсәтеп бердәм кушылды. Сабаның кыңгырау бакчасына йөрүче малайлар, кызлар, әти-әниләре белән бергә шишмәләр темасын сайлап алып, зур проект эшләре әзерләп яклыйлар. Нәни экологлар турында киләсе хәбәрдә. Шишмәләр яшәү чыганагы. Моның шулай икәнен бу балалар инде белә. Зурлар фикерен тыңларга алар Саба урамына чыкканнар. Сез нинди су кулланасыз, шишмә суымы или кран суымы? Шишмә суы кулланам, чөнки мин авыл җирендә туып үскән кеше. Кечкенә чактан шишмәдән су үсеп үскәнгә күбрәк шишмә суы кулланам. Ни өчен? Чөнки шишмә суы чистарак, чем кранда юшкыннар утыра, шишмәдә чиста сулар ага. Рәхмәт. Сез нинди су кулланасыз, шишмә суымы или кран суымы? Без шишмә суы кулланабыз. Ни өчен? Шишмә суы бик тәмле һәм аның юшкыны юк. Рәхмәт. Шуннан да җир астыннан табигый байлык булып юл алган шишмә суларының шифасы, файдасы өйрәнелгән. Халык бу турыда белә. Тик аны көндәлек тормышта куллану гына җитәрлек дәрәҗәдә дип мактанып булмый. Менә бу сораштыручылар арасында да өйләребезгә краннан килгән суны эчәбез диючеләр булды. Кран суы кулланабыз. Өлкән буын өстенлекне шишмә суына бирә. Яшы 90-нан арткан Нәхияби балаларга да шишмә суы эчәргә киңәш итте. Ни өчен шишмә суын эчәргә кирәк? Зур булып үссен өчен сезгә, сәламәтлек өчен, саулык өчен, тынычлык өчен шишмә суы Аллаһ Тәгалә биргән шишмә булганга шифалы. Шишмәләр иле син туган як, шелтер-шелтер Саба шишмәләре дип нәкъ менә безнең Саба районы турында сөйләнелә. Бер Сабаның үзеннән генә дә 22 шишмә аккан дигән тарихи мәгълүматлар саклана. Дөрес, аларның хәзерге көндә берничәсе генә саф суы белән әле дә агуын дәвам итә. Сабаның кыңгырау бакчасына йөрүче балалар әти-әниләре белән берлектә район үзәгендәге һәм авыллардагы шишмәләр тарихын, хәзергесен яктыртып, презентация эшләре ясыйлар. Аны иптәшләре каршында яклап, бай мәгълүмат тараталар. Мин Фәкриев Аяз сезгә Кызыл Михайловда урнашкан Тыфат чишмәсе турында сөйләйм. Тыфат чишмәсенең суы бик катыга, шуңа аңа 2 улак куйганнар. Берсендә кеше калганнар, икенчесендә атларга су чәккәннәр. Тыфат чишмәсен яңартып ачу тантанасы. Анда минем әбием дә катнашты. Анда матур баскычлар ясалган. Анда кешеләр су алырга төшәләр. Без дә сеңлем белән Фирүзә белән аның суын алып карадык. Тыфат чишмәсенең суы бик саф та һәм бик тәмле. Мин сезгә дә анда төшәргә тәкъдим итәм. Безнең Туктар авылында да шишмәләр бар. Бабайның бакча башында Җамал шишмәсе ага. Шулай безнең Туктар авылыбызда Шәкүр шишмәсе ага. Безнең хыялыбыз шишмә булдырып, аңа Исхак исеме кушарга. Имешек авылының бик кадерле шишмәсе бар. Ул Изгеләр шишмәсе. Көнбатыш ягында, тау итәгендә урнашкан бу шишмә иртәнге таң нурларын каршы ала. Балалар сабасында да шишмәләр бик күп. Бака шишмәсе, Шыкыр шишмәсе, Көлтә шишмәсе, Тансылу шишмәсе һәм башкалар. Минем гаиләм Тансылу шишмәсен аеруча ярата, чөнки ул безнең өебез янында урнашкан.
Кыңгырау бакчасына йөрүче малайлар, кызлар эко-яз айлыгы кысаларында төрле чараларда катнашалар. Макулатура җыеп, агачларны саклык акциясе мәсәлән. Монда алар әти-әниләр һәм хезмәткәрләр көче белән 1 тонна кәгазь җыеп тапшыруга ирешәләр. Менә шулай итеп, коллектив табигатьне, агачларны саклап калуга үзләреннән зур көч кертә. Өмәләр ясап, биләмә җыештыру, тирә-юньне ямьләндерү, матурлау да күмәк хезмәтнең күркәм җимеше. Бакча күләмендә үткән кошлар кайта җылы яклардан атналыгы турында да зурлап сөйләрлекләре бар. Әтиләре белән берлектә никадәр канатлы дусларны үз куышлы иткәннәр бит алар. Табигатьне саклау мөһимлеген аларга кичкенәдән төшендерүне максат итәбез ди тәрбияче апалары Гөлия Якупова да. Без бу эко-яз дип аталган 2 айлык кысаларында балаларыбыз белән, шушы зурлар төркеме белән үзебезнең әти-әниләрне дә җәлеп итеп проект эшләре эшләдек. Районыбызда булган шишмәләрне барладык һәм аларның чисталыгы өчен, аларны яннарын, тирәләрен чистартып тору өчен бик зур эш алып бардык дип уйлыйбыз. Чөнки безнең балаларыбыз гына түгел, монда гаилә белән барып шишмә тирәләрен җыештырып, алар фотога төшеп, шушы фотолар белән үзләренең авылларындагы шишмәләр һәм Сабаның үзендә булган шишмәләр белән балаларны таныштырдылар. Балалар шушы танышкан шишмәләре турында бик матур проект эшләре эшләп, шуларны алып килеп, үзләренең иптәшләрен дә шушы проект эше белән таныштырдылар. Тәрәзә төбендә яшелчә бакчасы коллективның тагын бер казанышы. Монда һәр төркем бик теләп катнаша. Тәрәзә төбендә үсентеләр тигез тишеш алып, инде урамны көтәләр. Ә уңышны алар көзен бергәләп сынаячаклар. Мәктәпкә әзерлек төркеменә йөрүче Азалия Ярмиева Кыңгырау бакчасының якты йылдызы. Уңышлары белән Сабадан яклый. Әле күптән түгел генә республика күләмендә оештырылган бәйгедә катнашып, безнең якның табигаты номинациясендә 2нче урынны яулап кайта. Саба шишмәләре турында хәзер Татарстан күләмендә беләләр. Шәлтек Саба шишмәләре, җилчек Саба җилләре, мишәсендә су коена таллар, шулдыр минем туган икәем. Мин Ярмиева Азалия байлар Сабасы бистәсеннән, минем проектым туган авылым шишмәләре. Безнең яклар шишмәләргә бик бай. Аның 106 төрегенә бар. Саба картасы, аның Сабинка елгасы буенда 14 чишмә урнашкан. Балаларны шишмәләр белән таныштыру бакча бина диварлары кысаларында гына алып барылмый. Аларны урыннарга алып чыгып, үз күзләре белән күрү мөмкинлекләре дә даими булдырылып тора. Сабаның Сабинка яры бакчага якын урнашканлыктан монда еш киләләр үзләре. Менә бүген дә тәрбияче апалары белән экскурсиядә балалар. Сабинка елгасының яр буе үз куенында ерак тарихны саклый. Нәкъ менә шушыннан Саба шишмәләре юл алып ага. Аларның һәр кайсының үз исеме, үз тарихы. Бәдеркәй, Кәли, Ягур барысы 22 булалар алар. Бүгенге көнгә кадәр сакланып калганнарының һәр кайсы караулы, тәрбияле. Балаларның шигырьләре дә шишмә турында. Әти-әниләр үзләре иҗат итә аларны. Безнең янда бер шишмә бар, менә шуңа куанам. Кечкенә чиләкләр алып, көндә шунда су алам. Ширтрәп аккан чишмәләргә сокланам мин үземдә. Бисмилла әйтеп эчәм суын, күз тимәсен үземә. Безнең Сабада шишмәләр санап китсәң күбалар. Бер кайчанда туктамыйлар, ширтер агалар. Агачларга кунып кышлар сайлай, табигать уянган йокыдан. Ширтер шишмә суга, шишмә мона матур жасыма. У чисталык, сафлык билгесе дә, аның су татылы, тылсымлы. Шишмә суы эчеп күпләтелеле, шуна аның кадерен беләсе. Шекте шишмә ага, хышта тыймага туган, сугага, шунда йомшак, эчеп туймасга туган. Без багабы шишмәбезнең салкын суын эчкәндә үзенә үзе башыга шишмәгә
Тау астында шишмәбез, су алырга төшәбез. Татлы суын без аның бик яратып эчәбез. Тау астындан җырлап чыга туган як шишмәләре. Сабабызны зурлап ала шишмәләре, күлләре. Еллар үткәч ләмбаза, шелтә шишмәләр кимә. Шишмәләрне төзәтергә яхшы кешеләр килә. Безнең Саба бистәсе тау битенә урнашкан. Шилтер-шилтер тау астына шишмәләр акып чыккан. Көндә без әби белән су буена төшәбез. Татлы суларын аның бик яратып эчәбез. Барлык балаларның да шишмә турында шигырьләрен тәрбияче апалары Алсу Хаҗиева китапка туплый. Яшәсен шишмәләр дигән бу проект киләчәктә үзе дә тарихта калачак. Мондый рейдларны безнең инде бик яратып йөриләр балаларыбыздан. Монда инде әтиәниләребез дә кушылып китә. Менә шишмәнең яр буйларына килгәннән соң аларның ничек итеп агуын алар күзәтәләр. Һәрберсенең исемен белеп калып танырга тырышалар. Һәр даим әйткәнебезчә инде йөреп торып шушлайтып, күбесе инде хәзер шушы акциялардан соң күбесе шишмә суы эчә башлады безнең балаларыбыз әтиәниләр белән берлектә төшеп инде. Шишмәләр каян юл ала? Ничек алар бер туктамый ага? Сулар агып кая китә? Балаларның бу сораулары җавапсыз калмады бүген. Саваплы гамәл дә кылдылар, шишмә тирәләрен җыештырдылар. Табигый байлык без кешеләр кулында. Яңа буын шушы асылны аңлап үсәргә тиеш. Кыңгырау бакчасы коллективы моны аңлап үзеннән зур өлеш кертә. Бүген татар халкы бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көнен билгеләп үтә. Туган тел һәм шигърият бәйрәменә карата булган чаралар районыбызда зур оешканлык белән уздырыла. Гимназиядән әзерләнгән алдагы хәбәребез. Бugün 26 апрель көне һәр татарның йөрәгендә бөек шагыйребез Габдулла Тукайның туган көне шигърият бәйрәме булып яши. Быел шагыйрьнең тууына 133 ел. Саба гимназиясендә шагыйрь туган көне уңайыннан Тукай яши безнең йөрәкләрдә дип исемләнгән әдәби музыкаль кичә үткәрелде. Габдулла Тукай шигырь әкиятләренең геройлары бер сәхнәдә очраштылар. Акбай һәм Шәкерт, бала белән күбәләк, кәҗә белән сарык, су анасы белән шүрәлегә карагач та, булар бит татар әдәбиятының җәүһәрләре, мәңге картаймый торган якты образлар дип уйлыйсың. Бу дөньяда шагыйрь 27 ел гына яшәсә дә, аның шигырьләре бүгенге көндә дә әһәмиятен югалтмый, җырлары исә халык җыры дәрәҗәсенә күтәрелде. Гимназияда үткән бәйрәм бик тә җылы һәм җанлы барды. Шагыйрь иҗатының олылыгы, әһәмияте, шулай ук матурлыгы һәр күңелгә дә барып җитәрлек иде. Аерылып китсәм дә синнән, гомеремнең таңында мин. Эй Казан арты, сиңа кайттым, сөеп тагында мин, дип яза Габдулла Тукай. Апрель айы сайын һәр елны дөрестән дә хәзер дә Тукай безнең янга кабат әйләнеп кайта. Һәм һәр елны без аңа нык дулкынланып, бик ныклап әзерләнәбез. Инде атна буе, ай буе диярлек укучылар Тукайның шигырьләрен ятлыйлар, аны өйрәнәләр һәм без бу атнада тагы да бу эш безнең тагы да югары ноктасына җитә. Бик дулкынланып әзерләнәләр һәм яратып катнашалар. Бүген дә менә биредә, әлеге сәхнәдә без аларны үзебез дә карадык, дулкынланып, сокланып карадык. Хәтта югары сыйныф укучылары да безнең Тукайга мөрәҗәгать итәләр, аның шигырьләрен яттан өйрәнәләр. Бу безнең өчен, татар тел әдәбияты укытучылары өчен бигрәк тә шатлыклы, куанычлы.
Шагыйрьнең туына 133 ел тулса да, ул һаман яшь булып, үзенең үлемсез шигырьләре белән киләчәккә атлый, аның туган теле һәр чак буыннарны бәйләп торыр. Хәзер спорт турында. Орташ авыл җирлегендә көрәшче Фаляхов Рифат Мәүлит улы истәлегенә 2003 елгы һәм оннан да кечерәк яшьтәге яшүсмерләр арасында татарча көрәш буенча ачык турнир үтте. Турнир традицион рәвештә ел сайын уздырыла. Рифат Фаляхов авылдашлары, туганнары, дуслары күңелендә мәңге саклана. Тирә-якта дан тоткан яхшы көрәшче, иптәшләре өчен тугры дус була ул. Әмма Ходай тарафыннан бирелгән гомере генә аз була аның. Нәкъ 25 ел элек, 25 яшендә ул якты дөньядан китә. Турнир ачылышына көрәшченең студент елларындагы бергә укыган иптәшләре, көрәш буенча тренеры Илдар Миндубаев та кайткан иде. Дуслары көрәшчене бик җылы итеп искә алдылар. Аллаһу шөкер дигән җыел алдык. Рәхмәт итәсе килә, шушы ярышны оештырырга хезмәте кеше кергән бөтен егетләргә, кызларга. Инде бу матур традициягә әйләнде. Күңел аны көтеп тора, язга чыккач, Рифат истәлегенә, безнең студия истәлегенә шушындый матур көрәшне быелда оештырасы бар, һәм яңадан үзебез бер очрашу буласы бар дип әйтеп китте. Быел Рифатта яшь булган булыр, 25 еллык генә безнең арада китте. Минем балалар сезгә теләгем шул, сез дә үзегезнең артыгыздан матур эс калдырыгыз. Сезнең турыда да шундый матур итеп сөйләргә, искә алырга насыйп булсын. Кешенең гамәлендә бөтенебездәге кашанны сөйләбез, ләкин без кешеләр күңеленә кереп калабыз үзебезнең матур эшләр белән, үзебезнең матур гамәлләр белән, үзебезнең матур хулык белән. Шуңа күрә сезнең дәге келәмдә көрәшкән көрәшегездәге матур булсын, укыганда укуыгыздагы матур булсын, тормышыгызда яшәүегездәге матур булсын. Бик күп көрәшчеләр әзерләгән. Әле бүген дә яшь көрәшчеләр тәрбияләүче Инсаф Фәйзрахманов укучылары белән көрәш башланганчы тренировка вакытында кирәкле булган күнегү төрләрен күрсәтте. Бәйгедә барлыгы 80-нән артык көрәшче катнашты. Монда районыбызның мәктәп укучылары гына түгел, чит районнардан да килеп көрәшчеләр келәм тота. Быел исә Яшел Үзән, Балык Бистәсе районнарыннан да килгәннәр иде. Турнир 15 үлчәү категориясында узды. Үз үлчәүләрендә җиңүчеләр грамота һәм акчалата призлар белән бүләкләнде. Фаляхов Рифат Мәүлит улы истәлегенә булган татарча көрәш бәйгесе район спорт бүлеген Орташ авыл җирлеге Улы Арташ төп мәктәбе коллективы көче белән оештырылды. Район күләмендә коллективлар арасында үтүче волейбол ярышларының җиңүчеләре билгеле булды. 22 апрель көне Саба спорт комплексында районыбызның хезмәт коллективлары һәм авыл җирлекләре ират командалары арасында волейбол буенча 2019 ел сезоны Саба зонасы чемпионатының финал уеннары узды. Җиңү өчен Өмет лигасында Салым инспекциясе, гимназия, муниципаллар командалары, авыл җирлекләре арасында Симет, Икшермә, Бигәнәй уенчылары, югары лигада Саба газның 1 һәм 2 командалары, электр станциясе егетләре көч сынашты. Бүләкләү тантанасында Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов, Саба муниципаль районы башкарма комитетының яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов катнашты. Районның Өмет лигасы чемпионаты финал уеннарының нәтиҗәсе буенча җиңүне гимназия командасы яулады. Муниципаллар 2-гә, Салым инспекциясе егетләре 3-нче баскычка урнашты. Иң яхшы уенчылар булып бу лигада Илназ Султанов, Алмаз Әхтәмов, Дилүс Фатхуллин һәм Илгизәр Әхмәдуллиннар танылды. Авыл җирлекләре арасында барган киеренке уеннар Бигәнәй командасына җиңү китерде. 2-нчегә Симетләр, 3-нчегә Икшермәлеләр лаек булды. Иң яхшы уенчылар исемен Разил Зиннатов, Ойзат Шәйхиев, Илдар Гарәфиев, Данис Хәсбиевлар алды. Югары лига чемпионатының төп җиңүчесе Собагаз 2 командасы. Район электр станциясе 2-дә, 3-тә Собагаз 1 уенчылары. Иң яхшы уенчылар рәтендә Илназ Мөхәммәтҗанов, Илнур Кашапов, Расил Захидуллин һәм Ленар Зарипов. Апрель айында бу соңгы чыгарылышыбыз иде. Алда май бәйрәмнәре. Чын күңелдән сезне якынлашып килүче әлеге бәйрәмнәр белән котлыйбыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Илләребездә, дөньяда тынычлык булып, һәркем шатлык, куанычлар белән яшәсен иде. Хәзер чыгарылышыбызны реклама дәвам итәр, аннан соң җырлы бүләк тапшыруы карый алырсыз. Бергә калыйк.